театры Габдулла Тукай әкиятләренә сәяхәт ясый. Әй, тере күбәләк, сөйләшик бергәләп, Бу кадәр күп очып, армыйсың син ничек? Ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең, Сөйләп бирче тизрәк, таба аламсың юкса? Мин торам урманда, кырларда, болында, Уйлыймын, очамын, якты көн булганда. Иркәли һәм сөя кояшның яктысы, Аш буладыр миңа чәчәкләр хуш исе. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Ижегет! Һич юк икәндер мәрхәмәт йөзең синең. Әйтче, зинһар, мәрхәмәтсез! Кем син? Исмең кем синең? Әйтсәм әйтим, син белеп кал, Чын атым Былтыр минем. Бу егет абзаң булыр бу, Бик белеп тор син, энем. Кысты! Харап итте явыз Былтыр мине! Аһ, үләм бит! Бу бәладән кем килеп йолкыр мине? Кычкырма син! Тиз яхшылык белән теләү! И юләр! Кысылган Былтыр кычкыра да быел! Бара һаман бара бара, бара болар. Күпме баргач, Алла белә. Юл өстендә үлгән бүре башын таба. Курка! Башны кузгатырга кәҗә куркак. Күптән инде куркаклыкка сарык уртак. Әйтешәләр бер-берсенә. Син тот! Юк, син тот! Син! Син, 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 син! Сарык абзый, син көчлерәк! Шулаймы? Шулай! Айсылуга бүләккә Әлибәли бәбкәсе. Нәрсә кирәк? Кем анда? Кара төндә кем йөри? Нәрсә кирәк кара төндә, и пычагым кергере? Су анасы мин! Китер! Кайда минем алтын тары? Бер бая мендәр салып качты синең углың карак. Рәхмәт! Мин дә шуннан бирле андый эшкә кыймый башладым. Йә иясе юк бит, әйберләргә тими башладым. И матурдай, әткәм, әткәмнең дөньяда күп нәрсә бирдең, син тугандай ал кебек. Хөрмәтле дуслар, сәхнәдә Газиз гаилә театры үзенең беренче адымнарын ясады. Хөрмәтле дуслар, быел безнең Татар мәдәни үзәгендә Газиз гаилә театры эшли башлады. Әниләр, әтиләр үзләренең нәниләре белән менә шушылай шөгыльләнәләр. Әгәр теләгегез булса, рәхим итегез. Сәхнәдә Газиз гаилә театры һәм Газиз театр студиясе. Хөрмәтле тамашачылар, студиянең җитәкчесе Наилә ханым Хөснетдинова. Алкышлар сезгә, Наилә ханым. Ә бу инде Газиз театр студиясе. Газиз театр студиясе быел Аллабирса 10 еллык үзенең юбилеен билгеләп үтәчәк. Рәхмәт сезгә, юбилейларыгыз котлы булсын, киләчәк бәйрәмнәрегез уңышлы узсын. Ә хәзер сәхнәгә бик зур шатлык белән, хөрмәтле тамашачылар, кабат Илдан ансамблен чакырам. Ансамбльнең җитәкчесе Радиф Яваев, Крым татарлары биюе, каршы алыгыз.